Belki eli gitmegendir de. Sizin şenişik Nefise, şiber miken? Yemsiz gine bulsa yarar idi. Niye alay dipeydesiz tutar? Şiber bulsa yavaşık bulurmun. O mina karamasta. Şiir yazgan kişi yemsiz bulundur o. Mene külürsün de durursun. Minanga hoşuk bulaşakmın. Niye? Bilenmegen yigit dile. Abı eleğine kim ne alıp baytkanın değil. Utubay ne alıp baytar deyip oylayın. Eşyalından olalarının bulaşak kevleri. Başta biz kazanğa giderbiz. Oh tile mine yeme. Kim indi konakay kilgen jirinden ilenip gide. Kim indi konakay kilgen kişiye yerip gide. Başta biz hatlar yazışırız. Onlar ogulardan benim kulumuna sırar. Belki elimin koramaz da. Belki eli sina gözü düşer. Niye alay diksiz indi tutar? Ул үзен байлар белән бик тә кәбер тота диеш. Бәлки аңа сораулар күбрәк ошыйдыр. Шагыйрьләр бит алар бик сәер холыклы булалар. Хәзер туктале. Тыңла. Bir hidayı can fidayım, gışkına pervanayım. Kel güzel garzi camalın, yanayım, kel yanayım. İyi hıdayım bir gokıl, şın hıpse mahbus olmayam. Bu kızın gışkında ben divanayım, divanayım. Göreyim nişik deyip yazgan. Efendim tutar. Hadi kişi bunu oylap çıkara alamazsın. Tutar. У tutar şiir yazmıyor mu? Şiir o mujik dilinde yazılmıyor Nefise. Hayır, sizin tilde de köp yazgan. Mene özü kilgeç, məxsus birersin, senin için okuturuz da. İyi güzel kel karşıma, kel kıl tebessüm lütfuydu. Ben de havlinde senin devranayım, devranayım. Bravo, bravo. Bizning singil shogirini qarshilarga әзерләде. Uchib kete күрмә, singilkey. Не улетай, моя дорогая. Uşarmın da şul, esina bu işarga telegenlerden kanadın kisuşi. Yolgашасың. Keyifsiz вакытымда гына мин тупас. Keyfim яхшырыр. Мин дә синең белән очармын. Икәүләп очарбыз. Ошам. Кайтып җитмиләрме? Күпме көтәргә мөмкин? Порядочные люди давно в канавах валяются. Senin fantazin bik tübenden uşağı. Нигә бик күтәрелергә? Фабрикалар белән абзыйлар мәш килә. Минем белән сиңа файдан килгән файдан. Файдан килгән файдан. Чем не стихи, а? Сабыр ит, мадемуазель Акчурина. Мин дә сиңа шигырьләр укырмын. Такие стихи Тукаеву даже не снились. Абый Тукаев не дирек. Күргәнем юк. Шулай да итеп кара инде. Так, ну, рост 2,5 метра. Абый шаяртма инде. Ярый. 2,5 метр кушамас. Biraz кыскартырбыз. Чәчләре шундый озын, бөдрә, натуральный җәдид. Күзләре шундый зур һәм капкара. А башка у него, наверное, не трещит. Абый сөйлә инде. Ничек сөйләшә, ничек? Кайдан мин белим? Сөйләшкәнем бармы ни? Күлмәгең бик матур. Шунысын гына әйтә алам. Чынлап ушыймы? Ала Франко Поль Пуаре модасына тегелгән. Үзебез аля татарка, күлмәгебез аля француз. Социал-демократлар әйтмешли интернационал. Ә Тукаев социал-демократмы? Интектермә мине. Белмим. Бәлки монархист, бәлки кадет, бәлки шайтан. Все одинаковые.
Білесің келсе, Тукай ғап-ғадим ұлламалайды. Сен менің кейфімді генә бұзарға тұрасың. Яшьләр, тиздән кайталар. Әйдәгез тизрәк кабатлап алабыз. Туташ, кайтала! Шылапмы? Икішер тройка қылана обзый. А как же, Акчуриннар бит. Әне қора инде Тукайға тарантастан түші. Е, нишік, разочарованная мадемуазель. Әссәләму алейкум, Абдулла әфәнде. Ялгышмасам, Кыяметдин әфәнде Кадри. Әйе. Абдулла әфәнде Акчурин, Айша туташ Акчурин. Айша туташ. Абдулла әфәнде. Сіз нигә миңа шулай итеп карап торасыз? Изучаю. Татарча белмисезме? Білем, но чуть хуже вас. Рәхим итегез, Абдулла әфәнде, сезне көтәләр. Е, нишік, ышадымы? Ирдә туташ. Абдулла әфәнде, сіз неге? Неге сіз мені күргеш? Мен сіздің хәтеріңізді қалдырдыммы? Һич юк. Алайса сіз мені ғафу итегіз. Мені абайларым пышмақта, пәрде артында отырушы оялчан татар кызы етіп тәрбиелейлер. Бәлки олар хақлыdır. Ләкин мен үзім сөз қатқанға ашуланмағыз. Акчуриннарны прогрессив карашлы кешеләр дип әйттеләр. Сіз неге мені күргеш қашасыз? Келгеніңізге неше көн? Менің сіздің білән сөйләшәсем келе. Сіз қашасыз. Каша? Юктыр. Мені бір курчакка санайсызмы? Туташ. Минем аралашасым килә. Шагыйрьләр, музыкантлар, беләсем килә. Шагыйрь күңеленә шигырь кайдан иңә? Көй ничек туа? Сез яшь әле. Аңларсыз, белерсез. Сез картлар кебек сөйләшәсез. Мин карт инде, туташ. Мин күрәсең, туганда ук бабай булып туганмын. Башта малай, аннары бабай. Сез минем белән шаяртып сөйләшәсез. Беләсезме, туташ? Миңа кызлар белән сөйләшкәндә җитди булырга ярамый шул. Ни өчен? Гашыйк булып куярмын да, йөрермен аннары, юләр балык булып. Тыңлагыз әле, туташ. Тиреләр,
Эссе көндә кыйнырга теләп, бер кеше салкын су алды бер чиләк. Өст башын салган, вә ләкин шикләнә, су салырга тәнгә, чөнки ширкәнә. Бер куя җиргә, бер тота. Нишләсен мискин, суык су куркыта. Күп азаптан соңга гайрәткә килеп, суны җилкә аркылы читкә сибеп куйды да, син нишкәләп бер баксана, әлдә тәнгә тимәде дип шатлана. Мин моны яздым. Бу гыйшкым мисле. Чөнки гыйшкы нәкъ минем шул төследер. Мин сөям, хәтта ки вакытымнан шашам. Сөйгәнемнән шүрәле төсле качам. Юлда күрсәм, күз йомам. Күрмим имеш. Ут йотып ятсам да сер бирмим имеш. Бер шигырь язсам да ялган кул куям. Мин сөйләгәнне белмәсен дип куркудан. Ушыгыз, туташ. Абдулла әфәнде, атлар әзер, Казанга китәбез.